Объявляем через сие всем нашим верноподданным воинского и гражданского чину и до кого принадлежит по нашему императорского величества. Россия патшабикасы Елизавета I карары буенча 1742-43 елларда Урта Азия белән Россияны тоташтыручы дуслык һәм сәүдә күперен ныгыту өчен Казан, Уфа йөзләреннән хәлле татарларны Оренбург якларына җибәрәләр. Инде 18-19 гасыр тарихи язмаларында Оренбургның бик нык зур үсеш алуын күзәтергә мөмкин. Сәүдә гөрләп барган. Казак далалары, Урта Азия, Һиндстан барысы белән дә сәүдә мөнәсәбәтләре урнаштыруда милләттәшләребез зур көч куйган. Гасырлар буе татар халкы бәйләгән шәлләр Оренбургны дөньяга танытучы бренд булган. Бүгенге көндә дә әлеге борынгы һөнәрне заманча алымнар кулланып яңа биеклекләргә күтәрүчеләр бар. Һәм шуларның берсе Оренбург шәлчеләре оешмасы җитәкчесе Альбина Фаил кызы Әпсәләмова. Альбина фельдшерлык һөнәрен үзләштерсә дә, кияүгә чыккач, ире Фаил белән шәхси эшләрен ачып җибәрәләр. Инде 2008 елда Оренбург шәлчеләре оешмасы оештырылып, аның җитәкчесе була. Оешма җитештергән шәлләр җир шарының кайсы гына почмагында очрамый, дөньяның нинди генә күргәзмәләренең төп бизәге булып тормый. Авыл яшәсә, ил яши шигъре белән яшәгән Альбина Әпсәләмова 2017 елдан Оренбург шәлчеләре кулланучылар кооперативы идарәсе рәисе итеп билгеләнә. Ул җитәкләгән оешмада авылларда яшәүче 86 хатын-кыз хезмәт күрсәтә. 6 яшендә үк беренче шәлен бәйләгән Альбина фикеренчә, кеше бала чактан ук һөнәрне үзләштергән очракта гына зур нәтиҗәләргә ирешә. Бүгенге көндә әлеге һөнәргә кызыксыну уяту максатыннан Альбина кибет музейлар оештырган. Шулай ук аның финанс ярдәме белән авыл мәктәпләрендә 7 яшьтән 14 яшькә кадәр балалар өчен шәлчеләр түгәрәкләре эшләп килә. Аларга иң яхшы остазлар белем бирә. Бүгенге көндә Альбина Әпсәләмова Россиянең халык сәнәгате промыселләре ассоциациясе, Мәскәү шәһәре кәсепчеләр палатасы, Оренбург шәһәре сәүдә сәнәгать палатасы, Оренбург шәһәре сәнәгатьчеләр һәм эшмәкәрләр берлеге әгъзасы. Шулай ук 2016 елдан Альбина бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак калфак иҗтимагый оешмасының Оренбург бүлекчәсен җитәкли. Шул ук елдан башлап халык йолаларын һәм гореф-гадәтләрен чагылдырган Туган авылым фестивале, Әбекәй Матуркай, Татар кызы, Татар гармоны, Татар халык ашлары, шәл бәйлим бәйгеләре, Оренбург өлкәсе татар хатын-кызлары корылтайы һәм балалар өчен татарча бәйрәмнәр үткәрелә башлады. 2017 елда бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак калфак иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы да Оренбург шәһәрендә үткәрелде. Һәм әлбәттә, үткәрелгән әлеге чараның иганәчесе 3 балалы Альбина һәм Фаил Әпсәләмовлар гаиләсе. Бүгенге көндә Альбина җитәкләгән Оренбург шәлчеләре оешмасына халыкара һәм Россия регионнарында үткәрелгән бәйге һәм күргәзмәләр җиңү өстенә җиңү һәм танылу китерә. Алар Россиянең 100 иң яхшы товарлары лауреатлары, федераль дәрәҗәдә алтын медаль ияләре, иң яхшы сыйфатлы товар, иң зур ассортимент һәм яхшы сыйфат, халык сәнәгатендә гореф-гадәтләрне саклаучы номинациясендә җиңүчеләр. Татар хатын-кызларына хас барлык сыйфатларны үзенә җыйган, иганәчелек, җәмәгать эшләрендә хөрмәт казанган, гаиләсендә уңган хуҗабикә Альбина Фаил кызы эше белән Италия, Гарәп әмирлекләре, Германия, Казакстан, Россия илләрендә танылу алган. Ул илләр халкы белән безнең милләтнең дуслык һәм сәүдә күперен ныгытуда да өлеше зур.